Кыш бабайлар келген. Матур итеп шушы конкурста катнашасыз. Инде хәзер ничә ел бергәләп үткәрәбез. Монда инде авыллар, Актүбә, Азнакай, мәктәпләр, садиклар, клублар, яшьләр, ветераннар, айрым-айрым шушы конкурсларда катнашалар. Балалар белән бергә шундый бер команда булып килгәнсез. Барлык кыш бабайларыбызга, бүтән командаларга, кар кызларына бик зур рәхмәт. Молодцы! Яңа ел җитә, барыгызны да якынлашып килүче яңа еллар белән. Шәһәребез бик матур, бизәлгән. Рәхмәт үзебезнең нефтьчеләребезгә, Татнефть җәмгыятенә, Наил Ульфатовичка рәхмәт, Рустам Набиулловичка, Наил Альбертовичка бик зур рәхмәт. Алар акча бирмәсәләр, бундый матур булмасы, нинди матур горкалар, елкалар, Сөембикә урамнары. Әле ягына менә резиденцияны ачып җибәрдек. Көн сайын Алла бирсә резиденция эшли. Күрә бу инде барысы да үзебезнең балалар өчен, үзебезнең халкыбыз өчен, халыкның кәефе яхшы булырга тиеш. Исән-сау гына менә эшләдек, тырыштык. Һәм инде 2022 елда да матур итеп эшләргә язсын. Уңышлар, сәламәтлек, бәхет, шатлык телим барыбызга да. Гуляет сегодня у нас парад Дедов Морозов, Снегурочек. Спасибо нашим нефтяникам, спасибо нашим руководителям, депутатам, которые вместе создали эту красоту. Отдельные слова благодарности Наилю Альбертовичу. Давайте тоже поблагодарим. Он всегда вместе с нами. Нашып келуші яңа еллар белән сезне. Бүген безнең Азнакайыбызда матур традицияга кергән иң яхшы кыш бабай 2021 ел бәйгесе каршылый әле. Хәзергесе вакытта заманнар үзгәреп бара. Заманнар үзгәргән сайын кыш бабайларга да таләпләр арта, конкуренция көчәя, зурая. Шуңа күрә дә кыш бабайлар яңа ел бәйрәменә аеруча әзерлек белән киләләр. Һәр яңа елда халыкны нәрсә беләндер гаҗәпләндерәселәре, шаккаттырасылары һәм яңа елның сихри көченә ышандырасылары килә. Агырча авылы 30 номер